Исәнмесез, сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген миндә бик кызыклы кунаклар булыр. Танылган композитор, аранжировщик, саунд-продюсер Марат Мухин һәм аның тормыш иптәше, танылган блогер, бизнес-вумен Гөлия Вәлиәхмәтова. Sağımdım seni gütemen, şeşeklerini sina özlemen. Bik sağımdım seni sağımdım, anlayırken yürek yalkandan. Seni izlep izlep, ansudan vardan. Sanlılaşlarım aman, şanla devam et. Sağındıra, haytmay tarsam ağalıma, hayta sena balakayır. Rahmet olsun. Hayırın işine olkayır. Hayırlı kın sina, hayırlı kın. Hayırlıdır bu dünyada her gün. Jirdesin bulğanığa tanlar atar. Yaş güle güller şeşek atar. Сәлам, Марат. Ничек хәлләр? Артистлардан ишетеп белгән бар инде, син һәрвакыт артистлардан гына түгел, бергә эшчәнлек вакытында да син һәрвакыт занят диләр, ләкин шуңа да карамастан безнең чакыруны кабул итеп килеп җитүеңә рәхмәт сиңа. Сәлам, Лилия, исәнмесез, ТМТV каналын караучылар. Менә Аллага шөкер килеп тә җиттек. Сезнең яңа занят инде гел занят. Чөнки мин бит бер генә бөтен Татарстанга бик танылган, бик талантлы композитор. Шулай дип әйтәсеңме? Без гел занят инде. Чөнки артистлар, җырчылар алар бик күп треклар шисе бар, җырлар иҗаттасы бар, бик күп тавыш яздырасы бар. Алар күп, мин берәү генә. Бөтенсен элгереп булмый. Аннан соң әле бу бит иҗади процесста эмас, син бит аларны мин дә шулай нишләп минем клип һаман юк дип сорап йөри башлагач, мин бит аларны полкадан алып бирүм, син дә шулай әйтә аласың. Шулай полкадан алып бирүм. Технический процесс түгел, анда илһам да кирәк, настроение да кирәк, тырышырга да кирәк, желание булырга тиеш инде. Эшләргә. Утырып язырга. Менә Марат, гадәттә аңлашыла инде кайбер җырлар анда еллар буе язылырга мөмкин име, кайбер җыр бик тиз килергә мөмкин. Менә гадәттә артист, уртача артист килә дә, сиңа кашан җыр кирәк аңарга? Аларга җыр кичә кирәге. Шулай итеп шалтыраталар да, кичә кирәге, давай тизне ясап куй. Кайбер вакытта бер көн эчендә җырны язып була, аннары, например, бер-ике көн эчендә аранжировка эшләп була. Бу иң тиз вариант дип әйтәм. Вот, но мин ашарга яратмыйм. Әйбәтләп, матур гына, йөз тапкыр тыңлап, чөнки тиз генә эшләсәң дә, аның сыйфаты югала. Җырчылар көтә сыйфатлы материал, сыйфатлы звучание, сыйфатлы җыр. Шарды-барды җыр булмасын, әйбәт җыр булсын дип. Хит булмаса да, яхшы җыр булырга тиеш. Минемчә инде. Хит булмау бит инде аның композитордан гына тормый. Әллә торамы? Анда бөтен әйбәдән тора да. Җырчыдан тора. Аңа туры киләме, юкмы, образ буенча, ул ничек аны башкара, стилистика буенча, аранжировка буенча, әйбәт сүзләр, прикольный, там кызык сүзләр дип әйтик инде.
булырга тиеш җырда. Чөнки ул обычный җыр булса да, ул беркемгә кызык түгел. Кеше беренче куплетны тыңлый да, все, перемотка баса. Ә менә бүген базарда әйбәт җыр күпме тора? Шоу-бизнес базарында. Шоу-бизнес базарында белмим кемдә ничек, вот кичә генә миңа әйттеләр, безнең Казанда композиторлар, просто җырлар итүче, җырлар Иҗат итүче. Җырлар иҗат итүчеләр уннан башлап где-то 20-гә кадәр просто җырны сатып бирәләр. Аннарысын инде җырчыга аранжировка эшлисе бар, запись яздырасы бар, аннары расходлар буенча нәрсәне теге клипларын төшерәсе бар, тегесе монысы. Менә шул әйбер җыела инде. Ә Марат Мухинга эләгер өчен күп ничә көн, ел, атна, ай алдан язылып куярга кирәк? Мин теге зур очередька кешеләрне алмыйм. Чөнки мин, например, белмим, теге ярты елдан минем теге менә шул айда вакыт булыр микән, может, берәр җиргә мин китермен, ә мин әйттем монда теге июньдә эшлибез дип, үзем киттем. Вот. Мин эшлим, минем өчен кем кызык, шулар белән эшлим. Кем белән рәхәт эшләргә. Кемне мин күбрәк аңлыйм да, теге сизәм, күбрәк шулар белән эшләргә тырышам. Кемнәр соң алар? Анда ярты эстраданы сизәсең һәм аңлыйсың булып чыга инде. Миңа вот минем бөтен кеше белән эшлисе килә, на самом деле. Но аңа вакыт та җитми, хәл дә җитми, чөнки ял итәргә дә кирәк, йокларга да кирәк, гаилә белән булырга да кирәк. Аннары минем бүгенге көндә берничә артист бар име, постоянный клиентлар дип әйтик инде, шулар белән эшлим. Башкаларга просто вакытым җитми. Әгәр теге, например, булгалы бит теге шундый вакытлар, менә Фердус килде, например, Фердус Тимаев килде, мин аның белән теге яза башладым, аңа нәрсәдер теге булмый име, но теге, эшлисе бар аңа. Обычно мин теге эш бармаганда име, теге настроение юк там, или бераз нәрсәдер теге килеп чыкмый, мин бу эшне калдырам да 1-2 көнгә. И минем тагын теге яңа вакыт табыла кемгәдер. Икенче кешене, например, алам, там популярный, там непопулярный кеше бара, может. Вот. Шуңа күрәдер инде шул очередь инде ни? Тизле. Иҗади процессны бит үзеңә кушып кына яздыртып булмый. Чөнки бер кешегә әйттем, бу время ясамадым, уже икенче эшне эшлим. Бу кеше уже этот теге артында кала име, теге сроклар инде сузыла. Bravo! Сәхнәдә Нурлатның алтын тавышы. Менә шулай эшләп булмаганда башка кешенекен эшләп алу, ул сине ничектер яңадан тынычланырга, илһамланырга ярдәм итәме? Беренчедән бер дә эшлисе килмәгән материалны эшләгәнең бармы синең? Бар. Даже ешкана була име теге җырчы шалтырата, менә шул җырны, әзер җырны аранжировкада эшлисе бар, теге әйтәм дә тыңлап алам. Әгәр ошый теге эшлибез дип әйтәм дә, эшли башлыйм да, һәм мин бу вакытта аңлыйм, миңа бу җырны эшләргә кызык түгел. Алдым. Но андый да вакытлар бар, мин теге турысын клиентка әйтәм, то что минем килеп чыкмый.
Вот, әйдә мин лучше теге бу җырны эшләмим, башка җирдә эшләтерсең дип Эшләп әйтәм. Әйе. Чтобы теге кеше көтмәсен дип, вакытты бушка узмасын. Аннан соң син менә җырларны язып кына калмыйсың бит әле, ел сайын синең һәм матур традиция барлыкка килде. Зур концерт итеп ясыйсың. Бу концерт идеясе каян барлыкка килде? Концерт оештыру бит әле ул шактый шундый четерекле мәсьәлә, ул вакыт та таләп итә, финансын да таләп итә. Ләкин син аңа бик шундый ныклап, теләп тотындың бугай. Миңа дуслар, коллегалар инде әле кайчан әйткәннәр, әйдә концертны яса. Ясыйбыз. Мен әйтәм, блин, мин әле әзер түгел. Әйдә мин теге 1-2 ел тагын теге яңа җырлар иҗат итәм, чтобы теге матур җырлар күбрәк булсын дип, теге соңра ясыйбыз. Аннары сузылды инде 1 ел, 2 көн, 2 ел. Аннары соң тагын бөтен кеше әйтә, әйдә ясыйбыз. И Миләүшә Сабирова, Даня Сабировның хатыны әйтте. Мухин, давай, ничего не знаю, бу елда ясыйбыз. Мин сиңа булышам, администратор буларак. Тегесен монысын организовать иттем. Вот, аннары соң инде җырчылар белән шалтыратышып, сөйләшеп, аларның бит теге җыясы бар. Әйе. Иң авыр Определенный момент. көнгә, иң авыр момент шул инде, чөнки бөтен кеше һаман көздән башлап, көздән бит инде сезон башлана. Гастрольдә теге чыгып китәләр дә, теге айлар буе йөриләр, аларны тотып булмый. Аларны бөтен артистларны бер көндә җыер өчен бу бит не. Чәчләре агара. Әйе. Бусы монда может, бусы монда не может, икенчесе монда может, өченчесе тегендә не может. Менә шул инде. Таныш ситуация инде бай. Аннары соң инде теге организационный моментлар, залны сайлау, рабочий группаны сайлау, администраторлар, анда бит теге үзең генә бу эшне Йөреп чыга түгел. Эшләп булмый, анда команда кирәк. Ничә ел ясыйсың инде син анда концертларыңны? Минем бүгенге көндә 2 концерт булды. Беренчесе 2019 елда, 12-та һәм менә сентябрьдә 22 елда без пирамидада ясап карадык, яңа залда. Тегендә дә ошады, бunda да ошады. Бүгенге моментта ничә җыр аранжировка ясалган? Аранжировкалар алар берничә йөздер инде. Җырлар күп түгел инде. Чөнки күбрәк аранжировкаларны язам. Нигә күбрәк үзем җырларны язмыйм, чөнки шул инде аранжировкаларга бөтен Игътибар. Бөтен көч, бөтен хәл шунда китә, һәм җырлар язарга теге хәлдә калмый, теге фантазия бетә инде. Но соңгы елларда күбрәк үзем җырларны язарга тырышам, үземнеке булсын дип, чөнки ул минемчә солидныйрак эш, ләкин теге просто аранжировкалар. Аранжировканы яздың да кешегә һәйкәл Сезон бетте дә һәйкәл куялар да, синең турында все оныттылар, теге яздың, все рәхмәт. А монда җыр яздың икән, теге син автор все теге мәңгә калачак инде. То, что син менә автор. Ләкин бит аранжировкалар язу күпкә востребованныйрак дип әйтимез инде. Онысы да бар, ләкин, например, даже җырны теге сәхнәдән әйтәләр бит, теге менә теге яңа җырымны башкарасым килә, теге Юксылу дигән җыр, Альфред Якшимбетов кие, шуның сүзләре. Все. Аранжировщик кем? Юк. Юк. Шулай инде. Ләкин соңгы елларда бар безнең татар эстрада артистлар, алар экранга теге язалар. Сүзләрен авторын, кейін авторы и аранжировщикларын, прямо фотоларны куеп. А мөһимме ул момент аранжировщик өчен? Значит, алар өчен ул бик мөһим әйбер, ну и безгә инде уважение. Шулай дип кабул итәсезме? Но, например, рус эстрадасын алсак, анда аранжировщиклар турында вообще бер кайын ишетеп булмый. Biz konsertlarni qaraymiz, kliplarni qaraymiz. Qo'yanda yozgan kim? Нәрсә язган? Юк. Даже соцсетьләрдә бөтен җырчылар чыгаралар бит теге яңа җыр теге язалар, безнекеләр, татарлар. Шуның сүзләре, шуның кие, шул аранжировщик шунда тавышын яздырдым дип, теге бөтенсен язалар.
хөрмәт итеп инде руслар инде. Яңа җыр, все. Исеме бар бетте. Иә. Башкарам үзем. Башкарамызын шулай. Хәзер әйдә иҗаттан шәхси тормышка күчик. Шәхси тормышка, гаиләгә беләм күптән түгел генә сез йөреп кайттыгыз сәяхәттән. Сез яратасыз бугаймы сезнең гаилә сәяхәтләрне? Әллә бу Гөлия белән танышып, аралашып яши башлагач кына барлыкка килдеме синдә? Бу путешествиеләрне минем хатыным күбрәк ярата. Ул теге бер атна идәдә утыра да, аның кайдыр чыгып китәсе килә. Әйдә тегендә барабыз, әйдә монда барабыз. Әйдә теге Европага барабыз. Минем Америкага барабыз килә. Нурлатка киттек, әнигә киттек. Давай теге Мәскәүгә барабыз. Монда эстрададан бер көтү артист чираттыра. Но минем шундый теге возможность вакыт буенча шул хәтле йөрергә вакыт юк. Чөнки шиста бар. Әгәр шундый возможность килеп чыга икән, без рәхәтләнеп бергә барабыз бер җиргә. Менә ничектер без бик күп беләбез Гөлия турында да, синең турында да. Ләкин сезнең менә мәхәббәт тарихы ничектер эссезрәк югалды бугай. Һәм соң сез шуның хәтлек төрле кешеләр кебек миңа карап торышка. Ничек сез шулай кушылып китә алдыгыз? Үзем дә в шоке. Без чыннан да теге төрле кешеләр. Не просто теге эш буенча, шөгыльләнү буенча, без просто теге противоположность дип. Белмим. Шуңадыр инде безгә теге бергә кызыктыр инде. Без кая таныштык? Беренче тапкыр без ресторанда танышкан идек. Данир Сабировның концерттан бугай инде теге бер ресторанда утырган идек. Гөлия, Данир Сабировларның гаиләсе белән алар теге дуслары. Вот шунда танышкан идек та, аннары соң, ну теге исәнбез, мин шул, теге әйе, привет. Шуның белән бетте. Аннары соң берничә ел узып китте, 1-2 елмы шунда, хәтерләмим. Һәм ни Гөлия әнисенә туган көнгә җыр бүләк итәм ди. Данирга шалтыратты да, менә җыр кирәк. Данир әйтте, а что син тормозишь бар, теге Мухинга шалтырат, все, бүтән кешене теге сиңа теге әйтә алмыйм. Все, Гөлия шалтыратты, миңа җыр кирәк. Мин шул, әйе, мин сине хәтерлим, әйе, все, давай кил. Аннары соң җырны ясадык. Гөлия матур җырладымы? Әйе, аның теге беренче җыры иде ул. Ул аны энесе белән җырлаганы үзе генә түгел, дуэт иттереп ясадык аны, бик матур җыр килеп чыкты, әнигә бик ошады. Менә шундан соң, шул запистан соң инде, шул җырдан соң ничектер теге аралашып башладык, переписка буенча WhatsApp'та языша башладык та, һәм мин дә бер үзем инде, ул бер үзем әйтәм, бүген кич нишлисең? Менә идә, ул инде теге еш кына теге идә генә утыра иде. Ну, ул шундый кеше теге тынычлыкны ярата. Мәйтәм, әйдә бер җиргә барыйк әле, там кинога, кафега шунда. Әйдә барыйк. Барып кайтабыз да, яшәп алабыз там. Әзер теге урамда да гүләй итәбез дә, аннары соң пока. Менә шулай иттереп йөрдек тә, и ничектер теге үзеннән инде теге вакыт. Дуслыктан башланды бу сезнең. Вакыт килеп җитте дә, ничектер теге Гөлия хәтерлим теге SMS җибәргән. Син безне теге дальше ничек күрәсең? Мин теге, все, вакыт килеп җитте. Тәкъдим ясарга кирәк. Адым ясарга кирәк, яңа адым отношенияләрдә. Менә шулай әкрен-әкренләп аралаша башладык инде. Син тәкъдим ясадың. Аннары соң инде тагын Миләүшә шалтыратты. Ну что, сез кайчан инде? Миләүшә Сабиров шалтыратты. Кайчан никах ясыйсыз? Әйтәм, туктале, әйтәм теге. Как раз минем беренче концертка әзерләнә идек 2019 елда, 12-тагы. Миләүшә әйтә, әйдә, этот сәхнәдә теге, хәзер теге тәкъдим ясый. Сәхнәдә теге бөтен тамашачылар алдында тәкъдим ясарсың. Мәйтәм, туктале, мәйтәм, монда концерт, мәйтәм, не до этого, мәйтәм, давай концерт үтсен, мәйтәм, 1-2 айдан соң, мәйтәм, никтербез. Мәйтәм, әле теге уйлап карар кирәк, мәйтәм, уйлап чара кирәк, мәйтәм, ничек китереп. Әзермесең дип, теге тәкъдимне ничек ясыйбыз анда, теге моторлап ничектер теге, нидер сюрприз теге ясарга кирәк, теге ясыйлар бит инде. Әйе. Вот.
неожиданность булырга тиеш. Юк, ул сиңа нинди этапта дип сорагач, неожиданность булмаган инде бу. Инде, менә шулай итеп әкрен бөтен хәлләребез килеп чыкты инде. Аңлашылды. Син гаилә кырыга ашыкмадың дип уйлыйсың? Мин аның турында ишкына уйладым, но ашыкмадым. Мен әйтәм, тагын ярты ел йөрибез, если все нормально, то дәвам итәбез. Дәвам итәбез. Гаилә булып түгел, очрашу булып. Гаилә турында уйладым мин. Теге үземә сораулар биргәнем, әйтәм, шулай булса ничек булыр микән? Гүлиягә ничек әйтергә микән? Хәзер микән? Стоит микән? Соңрак, хәзер түгел. Мен шулай итеп йөрдем. Икеләнеп булды инде. Ашыкмадым, дөрестән ашыкмадым. Һәм сез иләнешкәннән соң Гөлиягә бик күп тәнкыйть яуды бу гаимә. Һәм шуннан соң син инде әйттең, Дилә Нигъмәтуллинаның да кияүгә чыккан. Беренче тормыш иптәшеңнең, балаңның әнисенең дип әйтегеме? Андый хәл бар. Чөнки без Дилә белән аерылыштык та һәм соцсетьләрдә чыгармадык. Менә без аерылыштык, беркемгә әйтмәдек. Аерылыштык. Һәм минем өчен бик мөһим түгел, ләкин әйтергә кирәк, наверное. Һәм аннан соң инде Гөлия белән кавышкач, кеше шуны белгәч, критика башланды инде. Менә Гөлия шулай әйтте, Маратны алып китте дип, мен әйтәм, нәрсә соң бу кешеләр дә яза башлады. Син чүк Дилә белән түгел, что ли? Мен әйтәм, әллә кайчан бергә түгел инде. Вот, ну, шул, наверное, ошибка иде минем. Кем белгән инде. Шуннан соң инде мин просто постны куйдым и от и до бөтен нәрсәне яздым. Халыкка кызык бит инде. Халык бөтен дөреслекне белсен дип, бөтен нәрсәне яздым. Сәфинә менә ничек кабул итте? Сәфинә ничек кабул итте? Сәфинәгә менә иләнәм кызым шулай дип ниндер аңлату булдымы? Сөйләштегезме? Мин прямой вопросны Сәфинәгә бирмәдем, чөнки ул бит әле ничә яшь иде аңа. Кечкенә генә иде, минемчә ул иртә дип андый сораулар бирергә. Ул Сәфинә ичек инде барыбер инде яшь кызның инде толы гаиләне күрәсе килә, әти дә, әнисен дә өйдә булсыннар, икесе дә. Чөнки алар бит күрәләр башка балаларның гаиләләрен. Мәктәптә, например, сөйләр, мен әтисе белән, әнисе белән тәмәндә бардым. Ул да уйлыйлар инде, менә бергә әнисе, әтисе белән, әти белән барасы килә, шунда бергә барырга кирәк. Шул турында уйлыйдыр инде, но минемчә аңлый ул. Булдымы ниндидер таныштыру? Таныштыру булды. Мин Сәфинәне Гөлия белән әлбәттә таныштырдым. Безнең өйгә алып килдем. Мин аны периодически үземә алам да, берничә көнгә. Аллага шөкер, матур гына аралашалар. Гөлия дә әйтте, син вообще молодец, то, что кызың белән күрешәсең, нитәсең. Әгәр син, например, сезнең отношениялар булмаса, мин наоборот критически относилась дип әйтә инде. То есть, наоборот, хөрмәт итә. Әле Дилә белән аерылышканда мин әйткәнем, безнең заборлар бернинди булмасын, матур итеп аралашабыз, чөнки балабыз, уртак балабыз бар, мен әйтәм, дуслыкта калыйк дип әйттем мин. Менә безнең татар эстрадасында эстрада шактый темплар белән алга барса да, чын-чынлап аранжировкалар остасы дип әйтерлегеме, кешеләр алар бармак белән генә санарлык. Менә гомумән бу аранжировкалар ясауга ничек кирип китте алдың? Мин ничектер инде уже 6-7 яшьтән башлап мин шул аранжировка дигән әйберне уже белә идем. Һәм ничектер уже шул яшендә... Каян белә идең син? Кем белгән инде, үзем дә белмим, хәтерләмим. Уже шул яшендә мен әйтәм,
жырлар язасы килә, аранжировкалар эшлисе килә, җырчылар җырласыннар минем җырларны. Уже шул яшьтә. Минем иң беренче җырым 5 или 6 яшьтәме язган идем. Хәтерлим. Әти, әни күрде, минем талант бар икәнне, һәм әйдә сине күрсәтик. Безнең шундый туганыбыз бар. Ул безгә, миңа инде двоюродный дядя килеп чыгам шунда. Фәсилә Буякмәтов. Минем бабамның, әти ягыннан бабамның двоюродный абыйсы шунда. Ике туганы инде. Безнең туган инде. Вот, Фәсилә Әхмәтов шул кеше бар. Әйдә сине шунда күрсәтик тә, как раз миңа 5 яшь идем шунда, 5-6 яшьме. Һәм мин аңа йөри башладым. Композиция буенча дәресләренә. Һәм Фәсилә апа әйтте, монда нәрсәләр бар. Әйдәгез шуны развивать итик, миңа йөрсен ди бу. Һәм мин аның өенә йөри башладым. 1 ел йөрдем дә, Фәсилә апа әйтте дә, моның получается все. Моны спецмузыкальный школага бирәбез. При консерватории. Махсус музыка урта мәктәбенә бирәбез. Вот, анда килдек тә, экзаменнар, зачетлар бирдек. Преподавательләр әйттеләр, моның все нормально, аңлый белә, но этот фортепиано буенча слабенький. Киләсе елга килегез. Нишләп синең бит һәр киеңдә фортепиано ишетергә мөмкин? Вот, технически теге слабый был, не подготовленный. Уже теге мин 2-нче класска кергән идем, 2-нче ая. Шул 1 ел эчендә тагын теге өйрәнеп, теге әзерләнеп килдек тә, аннарысын гына әйттеләр инде. Все, без сине алабыз. Чөнки ул теге Россиядә, бөтен Россиягә ул бер мәктәп шунда икән. Анда теге самый иң шундый одаренный балалар укый икән. Мин аны белмәдем шуны. Һәм син алар арасында укырга кирдең. Мин аны кирдем дә, теге сольфеджио дәресенә килдем дә, уже какие-то теге сложные аккордларны изучать иттеләр. Мен там бу аккордларны обычно там теге 10-нчы класста примерно изучать инде. Монда уже 2-нче класста шундый гармонь, теге сложные интерваллар, теге мен там ничего себе монда уровень. Вот. Шул мәктәпне тамамлагач, аннарысын консерваторияга кирдем. Вот консерваторияда, бу мәктәптән соң консерваторияда вообще җиңел. Беренче курс просто шалт. Без анда кирдек тә, без моны беләбез, анда беренче курста шуны изучать итәләр, без аны уже беләбез. Уже 6-нчы класста белә идек шул. Шул мәктәптә укыганда. То есть менә шул уровень мәктәпнең. Һәм әлеге консерваториядан соң син яза башладың аранжировкалар. Аранжировкаларны мин ничектер теге үзем әкрен-әкрен яза башладым. Беренчедән минем беренче синтезатор булган иде. Беренче музыкальный инструмент дип әйтик, Роланд итальянский. Мин компьютерны белмидем, то что вообще компьютерда язалар икән. Бөтен дөньяда профессиональ музыкантлар шулай компьютерда эшли. Мин аны белмәдем. Синтезаторда яза башладым. Кемгәдер теге җырларны бирә башладым. Ошаттылар, монда, тегендә монда. Әле хәтерлим, иң беренче җырчы белән эшли башлаган идем, ул Гөлнара Тимерҗанова иде. Вот, аның белән күп кенә җырлар иҗат иттек. Ничектер теге бер трек ясыйсың, икенчесе удачный, халык та кабул итә. Нинди менә беренче язган җырлардан? Гөлнара Тимерҗановага беренче җырларны, аранжировкаларны ясый башладым дисең, нинди җырдан башланды икән? Тәрәзәмне боз каплады. Ансы хит иде. Тәрәзәмне боз каплады. Әле берничә ел элек без аның белән теге аранжировкасын яңартып та обновленный версияны эшләдек инде. Яңа сулыш, яңа сыйфат кертеп звучаниега. Безнең Казанда бит, Татарстанда да даже юк андый спецотделение юк, андый теге белем, кемнән шул белемне алырга юк андый әйбер. Бөтен классный, крутые музыканты, алар бөтен музыканты, аранжировщиклар, алар бөтенесе самоучка. Менә теге бармак аша пропускают, теге нәрсәне белеп, нитеп. Шуннан инде бөтен опыт менә әкрен-әкрен җыелды инде.
даже бүгінгі күнде біздің, например, профессиональ дәрежеде аранжировкаларға обучать итүче кешеләр юк ул. Менә хәзер соңгы арада трендка әйләнде бит инде кеше үзе белгән әйберне башкаларга өйрәтә. Бүген менә бу өлкәдә гомумән конкуренция юк. Синең үстерәсең килмиме соң шундый яңа буын бер аранжировщикларны? Мәсәлән, шул ук Мәдәният сәнгать университетына тәкъдим белән чыгарга идек, мин сезгә укытырга киләм, өйрәтәм белгәннәремне дип. Минем бу әйбер турында күптән инде уйлый башлаган идем обучать-тәргә, но ничектер һаман да вакыт җитми. Әле җырчылар белән эшләргә дә кирәк. Вот, Алла бирсә, киләсе елга дип уйлыйм, наверное, этот бер мастер-классларны тизеп нитеп, подготовить итеп, әйбәтләп. Бик рәхәтләнеп. Синең бит инде багажың шактый зур. Ну, сөйлисе әйберләр бар. Но алар бөтенесе именно үземнең опыттан инде. Яртысы, может быть, дөрес түгел, технический яктан. Бик фәнни дә түгел. Минемчә, ул даже мөһим түгел, чөнки без бит җырны тыңлаганда, ишеткәндә, аның турында уйламыйбыз. Кем ничек ясаган? Безгә барыбер. Ниди микрофонга җырлады там $100 тора, ул $300 тора микән шул микрофон. Безгә пофиг. Без просто тыңлыйбыз. Безгә либо ошый, либо ошамый. Менә син мөһим түгел дисең дә, шулай да үзең һәрвакыт яңарып, устарып торырга тырышасың. Мәсәлән, Зөлфәт абый Хәкимнең концертын эшләгәндә, без бит синдә яздык бик күп аранжировкаларны, әйме? Һәм шул вакытта әйтәсең, минем әле менә наушникларны үзгәртәсе бар иде. Менә шул көнгә яхшырак булыр, бу көнгә яхшырак булыр. Әйт әле, менә бүгенге көндә шундый студияны ясап чыгу күпме тора? Бүгенге көндә белмим, анда кемдер ярты миллионга, может, даже уложиться минемчә, кемдер миллионга. Ну, миллионга, в принципе, бөтен әйберне алып була. $1,5 миллион дип әйтим. Такой. Эшләп чыгып була студияны. Такой средний, хороший вариант дип әйтим. Һәм мөһим түгел дип әйтәм бит инде. Ул бит кешегә, халыкка, җырны тыңлый торган халыкка аңа мөһим түгел, миңа бик мөһим. Мин ел сайын микрофонны алыштырам, наушникларны алыштырам. Чөнки звуковой сферада мода дигән әйбер бар бит ул. Бар. Трендлар, стильлар, предпочтениялар, алар гел үзгәреп торалар. Шунысы да внимание алабыз. И, например, без 2010 елда чыккан җырларны тыңласак, алар шундый бер качествода, хәзерге җырлар уже алар икенчерәк, звук буенча инде. Вот, шуңа күрә уже бу микрофоннар килешми, монда икенче микрофоннарны алабыз. Шулай. Ну, мода артыннан куабыз инде. Бары дигән әйбер бар. Әлбәттә инде, әлбәттә. Хәзерге вакытта мин үземнең студиямда, һәм мин сезгә хәзер күрсәтәм, нәрсә монда бар. Студиядагы иң кыйммәтле әйбер ул минем менә шул микшер, цифровой микшер дигән $4,000 тора иде. Акустика, динаудио, профессиональ мониторлар примерно $1,500 һәрберсе. Монда инде безнең төрле обработкалар, процессор эффектов, оцифровщик, ламповый вокальный предусилитель, микрофон өчен MIDI-интерфейс, усилитель наушников, звуковой модуль Yamaha. Менә монда тагын ике прибор бар, пока эшсез яталар булар. Хәзер без күчәбез вокальный помещениегә. Менә бу аерым бүлмәдә без тавышны яздырабыз. Монда минем ике микрофон бар, икесе дә Neumann. 1, 2, 3 наушник, на любой вкус. Беренчесе немецкий ламповый микрофон, Neumann. $2,500 тора иде. Икенчесе тоже Neumann, но бусы лампасыз. Минем рабочий зонада дип әйтик, тагын бер микрофон бар, ул кыйбат түгел, 20,000 сум тора. Ул вокалист белән аралашу өчен. Чөнки вокалист ул бит аерым бүлмәдә җырлый. Һәм мине ишетер өчен менә бу микрофон бар безнең. Һәм мин үзем дә кайвакыт бу микрофонга гына
жырлап, үземне яздырам. Әйбәт микрофон, кстати. Менә шул, все. Бүген менә социаль челтәрләрдән Гөлия бик актив алып бара бит инде, аларны без күреп торабыз һәм сез шундый бик үзенчәлекле һәм бик уникаль, матур пар. Рәхмәт. Син Гөлиянең шул кадәрле ачык һәм гел аралашып торуын, гаиләне тулаем күрсәтүе сине борчымыймы? Ул, кстати, андый булмаган иде. Син үзең бит ябыграк кеше, ә Гөлия ачыграк кеше. Мин дә үзем дә ачык кеше, ләкин мин теге артык сөйләргә яратмыйм. Менә шундый тынычлыкны яратам. Юк. Минемчә, һәр кешенең үз эше булырга тиеш, үз нәрсәдер теге шөгыльләнергә, нәрсәдер белән тиеш инде. Юк, мин аның кызыксуларны хуплыйм, мин каршы түгел. Бездә менә татар халкында бар бит инде гел ират акчаны эшләргә тиеш, ул тормышны алып барырга тиеш дигән индидер шундый буыннан буынга килгән гадәтләр. Менә сезнең очракта сезнең тормыш иптәшең бизнес-вумен, яркая, успешная бизнес-вумен дип әйтергәме, сезнең телдә әйткәндә. Һәм сезнең гаиләдә гомумән мөһимме кем күпме акча эшләү, кемнең нинди финанс алып бар, гаилә бюджеты ничек тотыла, ничек бүленә? Әгәр, мәсәлән, минем хатыным күбрәк акча эшли икән, Аллага шөкер, молодец, мин аны бу әйберне бик хөрмәт итәм, ул бит бөтен эшләгән акчаны үзенә туздыра, молодец. Дөрес эшли. Шулай булырга тиеш. Шулай булырга тиеш. Менә хәзер сез йорт сала башладыгыз, диме? Нинди этапта, кая, ничек бу йорт салу дигән фикергә ничек килдегез? Әйе, без 2 этажлы йорт салабыз. Аллага шөкер, эшләр бара, уже кирпечләрне салганнар, стеналарын ясап куйганнар, штукатурка эшләгәннәр бугай. Уже теге внутренний работа баранда түбәне яптылар, Аллага шөкер. Менә шул этапта, әлеге вакытта. Аннары соң инде предстоит ремонт. Ремонт эшләре, әйе. Менә бүген Амира нинди кызыксынулар белән яши, аңа ничә яшь? Әз генә аның турында да сөйләп китсәң инде, Сәкинәне инде без күреп беләбез. Амираның белемемчә халкы шундый үзенчәлеклерәк. Аның характеры, конечно, субханалла. Мин аны теге кичкенә Фердус Тимаев дип йөртәм. Эшләп. Аның энергиясе шундый характеры вообще көчле, вообще мощный. Ул безне строит прямо этот генерал-капитан. Амирга 2 яшь һәм 4 ай. Рәсемнәрне ясарга ярата. Вообще любой әйберне теге рисовать, там фломастерлар белән, карандашлар белән уйнарга ярата инде. Слух бар. Кичә генә теге мин аңа кичкенә гитара алып бирдем, игрушечный, шуны алып теге. Ля-ля-ля дип йөрде кич буе. Слух бар. Теге мультикларны карый да планшетта, яртысын уже җырлый. Сөйләшми, име пока, но уже җырлый. Даже теге инглиз телендә мультиклар бар, теге кушылып, теге ярты җырларны җырлый. Теге на-на-на, ма-ма-ма итеп теге яртысын. Вот, слух бар, Аллага шөкер. Ну, минеке бит инде. Геннар бирелгән. Вот. Так. Еще давай. Марат, менә синең тормышта иң мөһим 3 момент, 3 принцип, 3 кагыйдә дисәләр яки 3 ситуация дисәләр, син нәрсәдән башка күз алдыңа китерә алмыйсың үзеңнең тормышыңны бүген? Минемчә, бу тормышта справедливость булырга тиеш бөтен җирдә. Гаделлек һәм аңлау булырга тиеш. Бер кеше икенче кешене аңларга тиеш. Аңлашып яшәргә. Әйе, ато булгалы бит теге шундый вакытлар бер кеше нәрсәдер икенчесенә аңлата да теге Бөтенләй икенче төрле күрә дөньяны. Икенчерәк теге воспринимать итә дә теге әллә нәрсә килеп чыга. Һәм менә конфликт арада инде. Әйе, инде шул. Аңлау булырга тиеш, чөнки кешеләр инде бер-берсен аңлап яшәсеннәр. Менә шул. Марат, менә мине гел бер сорау, бер ши нишләп мөһимсең син? Минем дәвәтиеңнең, минем әтиеңнең әтисе, ул студент вакытында
институтта укыганда шундый мода что ли иде ул теге успешный кешеләрнең фамилияларны Үзләренә. алу. Һәм шулай итеп алганда нидер теге проректормы шул институтта бар, шуның фамилиясын алганда Мухин дип ясатканда. Вот, и шул килеш калды да, аны беркем дә үзгәртмәде, нитмәде. Һәм бөтен теге минем әти Лаеш ягыннан, бит Лаеш районыннан, безнең анда ярты Лаеш Мухиннар иде. То есть беркем үзгәртмәде, Мухин булды, теге Мухин дальше. Бөтенсе Мухиннар. Һәм мин бер вакытны теге уйлый башладым, шул турыда мен әйтәм, монда бит фамилиясы дөрес түгел. Мен әйтәм, может теге бабаның настоящий фамилияга теге Табырга. Теге тагын бер тапкыр теге поменять. Ул безнең анда Фахрудиновлар бар име, һәм яглашмасам Зиннуровлар бугай. Һәм мин дуслар белән шул турыда сөйләшә башлаган, мен әйтәм, әгәр мен әйтәм Фахрудинов булса, ничек? Или Зиннуров мен әйтәм. Марат Фархетдин. Фархетдин. Ризаэттин кебек. Не важно. Сорадым да мен әйтәм, шул фамилия булса ничек? Братан, сиңа поздно дип әйттеләр. Мен әйтәм, нигә? Син уже Мухин, син уже бренд. Забудь. Дип әйттеләр. Шуңа күрә калды шулай. Шуңа күрә мен әйтәм, яра Мухин булган. Все, шул килеш калды инде. Машалла. Рәхмәт, Марат, бүгенге интервью өчен. Русча фикерләреңне татарчага әйләндереп, барыбер да теләгәнеңне җиткергәнең өчен. Мин бик тырыштым. Рәхмәт. Вакыт тапканың өчен. Алда әле күрешүләр насыйп булсын. Бергә уртак проектларда аралашып, бергә яңа продукт тудырып, аралашып яшик. Үзеңә зур рәхмәт, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бүген бездә кунаклар икәү дип искәртеп үткән идем мин, һәм менә безнең икенче кунагыбыз Гөлия, сәлам. Исәнмесез? Ничек хәлләрең? Әйбәт, рәхмәт. Әйдә, кәефләрне күтәрер өчен имә хатын-кызлар бит инде елмаялар чәчәк букеты алгач. Сиңа әлеге чәчкә букетін бүләк итүдән башлыйк әле. Рәхмәт, бик зур. Син гомумән нинди чәчәкләр яратасың? Тюльпаны. Кстати, тюльпан бит. Каранчык туры килгән, әйме? Һәм син бит инде әле әни дә, хатын да, блогер да, бизнесвумен да, кайсысы якынрак дип сорамын, һәрберсенең үз урыны бардыр, әйме? Менә бу блогерлыкка кирип китү нәкъ менә Марат белән гаилә булып яши башлагач барлыкка килде синең, әйме? Ул синең ниндидер теге эшкә әйләнде, әйме? Ниндидер планы бар аның, контент ясау. Хочется теге качество хорошее, чтобы было, поэтому у меня оператор бар, минем сценарист даже бар, именно шулай инде. Менә бер атнага күпме материал төшерәсез? Бер атнага менә бер-ике көн элек төшердек. По-разному. Бывает, менә 2 көн подряд төшерәбез сразу бер 20 видео, менә 20 көнлек төшереп куябыз. Була менә эшлисе килмәде, менә бер көн элек. Мин сразу әйттем операторга, әйтәм, Артур, прости, минем әйтәм, кайфым да юк, энергиям да юк. Давай әйтәм, әкертен генә, менә ничек бара, менә шулай тиз түгел, менә шулай әкертен генә, и без төшердек 9 гына видео менә. По-разному. 9 гына шулай түгел бит инде. Түгел инде ул, әйе. Һәм уйлап табарга кирәк нәрсә икән. Заранее уйлап табабыз шулай. Шулай төшерәбез дип. Анда бит реквизитлар, дөнья әйберләр. Әле бит ул 9 видеога төрле киемнәр, анда машина тонуста тотырга кирәк. Әйе. Матур итеп елмаерга, я булмаса бүтән образга керергә. Әйе, шулай. Бу эшкә әйләнде. Эш, әйе. Калган эшләргә ничек өлгерәсең? Әле син инде һәрберсендә бүлеп биреп, үзең ниндидер направление гына бирәсең хәзер? Өлгереп булмый да инде кебек, өлгерәсең дә кебек, белмим, но ардыра, бик каты ардыра. Менә бүген мине вообще бөтенләй кайфым да юк. Ардым, мин әйтәм, 2 көн әйтәм, иртәгәдән ял итәм. Ардыра инде, белмим. Бүген хәзер бит инде күп шикләүләр дә бар, әйме? Гадәттә аена күпме китерә социаль челтәрләр? По-разному, но
500-ләр тирәсе, ну и күбрәк тә инде менә шулай. Әле бит аңа кертеп тә торырга кирәк менә. Нәрсәне кертеп тора? Финансларны. Әйе. Бу шуннан чиста керемим дейме? Әйе, чиста точно инде. Аңлатылды. Нормально инде керә инде. Эшләсәң була, эшләсәң. Но эшләмәсәң юк. Ә менә сине бүген бик яратып карап баручылар күп, мин дә шулар исәбендә. Рәхмәт. Ничек уйлыйсың, синең менә төп фишкаң, изюминкаң нәрсә икән? Как есть, ты из себя не строю отличницу. Миңа даже әни әйтә, нигә әйттең инде, нигә күрсәтәсең инде, нигә шулай. Миңа кажется, ушулай интересней, кызыграк. Менә әни әйтте дигәндә, нимә мин менә нәкъ шундый не строю отличница булган подкупает, та чынлап та син дөрес әйтәсең. Бик яратып карыйм һәм менә әниең турында сорау бирергә теләгән идем. Менә шундый без комплексов, шәхес тәрбияләү артык үзендә казынмый торган, тормышны яратып яши торган шәхес тәрбияләүдә әниеңнең роле зур булгандыр. Әниеңнең, әбиеңнең, сез ничектер типажларыгыз, темпераментларыгыз белән охшаш кебек бер-берегезгә. Әле тыйыла гына. Белмим, миңа калса мин әнине күбрәк тәрбиялимдер ул моментта. Белмим, әйтә алмыйм. Менә шулай без комплексов булу, син һәрвакыт шундый идеңме? Әллә бу ниндер менә үз-үзең белән эшләү этабыннан соң барлыкка килдеме? Әйе, эшләү. Шулай. Психологияны яратам. Психологияны укып, менә шулай ничектер шулай укып инде, и психологка да йөрим инде мин. Шулайдыр килеп җитте. Менә кайчаннан башландың менә шулай үзең аңлап, үзең теләп менә шундый психологиягә килү, әлеге комплекслардан арыну. Чөнки бүген менә бик матур кызлар даими үзләрен бик ямьсез дип саныйлар һәм мин шаккатам. Ничек әйтәм, син үзеңне, син дә ямьсез булгач, кем матур булырга тиеш дип еш кына мин мәсәлән үземнең дус кызларыма да әйтәм. Ну менә мин китап укырга яратам. Но мин яратмыйм укырга романнар, анда менә теге булмаган әйберләр дип әйтик, минем яратам теге биографиялар укырга, анда кешеләрнекен әйме теге булган теге историяларны укырга и психология тоже интересно, кызык бит инде теге психология. Аңларга тырышам. Мин башладым, мин беренче китап психологиядан инде теге мужчины теге с Марса, женщины с Венеры, типа айырмалары нәрсәдә, менә шуннан. И миңа ошады, именно шулай күбрәк киреп шуннан кирип киттең. Менә әйтәсең, әнине мин әле үзем тәрбияләм. Нинди киңәшләр бирәсең? Алар бит инде рәнгән теге оялалар, моны күрсәтмә, булай итмә, мин алай. Менә шуларын хәзер алар оялмыйлар инде, нормально аңлыйлар. Мин әйтәм, бөтен кешедә шулай ук. Бөтен кешедә шулай бер бар. Беркемдә идеаль түгел. Дип, мен шулай торбалар хәзер үзләре инде нормально. Зураны инде бөтенләй. Кызым, анда нәрсәле? Бәле чыгара, мәсәлән, төшәсеңме? Или ни теге төшә, ул уже китеп тора, менә шундый поддержка бик көчле. Менә бит. Сезнең кем күбрәк романтик гаиләдә? Әллә инде тормышның кадәр тиз ритмлы романтикага вакыт калмыймы? Романтик безнеңчә как будто юк та ул бездә. Марат ул эштә көне-төне. Менә ул һәр эшкә китте. Ул иртә белән генә кайтырга да может. Була шундый көннәр, икешәр, өчәр көн Маратны без күрмибез. Ул менә кайта анда иртә белән анда или 4ләрдә, иртәнге 4ләрдә эшләрдә. И китә анда, например, 8дә. Менә буланың шундый вакытлары. Илһам килгән вакытлары. Илһаммы? Или ул теге уже срогы килеп җитә, обещанный. Әйе, горит, и шулай эшли. Андый романтика бездә юк, кстати. Менә Парижга барып кайту ул романтика түгелме? Ул минем идея иде. Ул синең идея иде. Теләк. Бөтен сәяхәт, бөтен иләр ул минем идея. Марат баштан ул ничектер шулай әле нәрсә, на сколько дней там едем, шундый бик, как сказать, теге бик высокомерно вопроска отнесся, как будто мин ананда берәр кая теге алып барам, насильно, мәҗбүри. Уже анда килгәч, уже вообще уже ошап китте. Мин әйтәм, может тагын давай Будапештка да барып киләбез. Мен әйтәм, синең
Әйдә, уже прям күзләре уже яна, уже ошап китте аңа. Перезагрузка да бит ул сәяхәтләр гел бер эшләр өчен ул бит әле илһамланып та торырга кирәк. Шадыйнданырга. Хәзер менә Гөлия блогерлар арасында шундый бер тренд дип әйтимме, шундый агым дип әйтимме, башланды. Күбесе Дубайга күченеп китә башладылар. Бу чын күченүме юкмы без әлегә белмибез бит инде, бәлки бу пиарның бер төре генәме. Синең моңа карашың ничек? Я примерно предполагаю, нигә алар китәләр. Курку дип уйдым, куркканнан за свои за своих мужчин. Стабильность булмас дип инде. Ситуациядан, но алар аны беркайчан да әйтмәячәкләр и не признают в этом, дип уйлыйм инде мин. Син аны дөрес адым дип уйлыйсыңмы? Алар бит әле үзләре генә китеп калмый, үзләренең аудиторияларына тәкъдим итәләр. Менә нинди тормыш, менә нинди мөмкинлекләр. Менә ул ситуацияны мин вообще не согласна ул ситуация белән. Без бит хәзер әйтәбез уже конкретный блогерлар турында бара, берничә блогер, алар күчәләр дип әйт, без күчеп китәбез диләр Дубайга. Ләкин алар анда булганы да юк. Ничек шулай әйтеп була? Мин күчәм дип Дубайга. Ничек күчеп була бетән илгә, әйме, кая син вообще булганың да юк. Может, син анда вообще шамыйдыр, может, син вообще энергия да синеке түгелдер бит. И тем более сатып бөтен булган әйберләрен сатып китәләр. Ансы да ярар инде аларның эшләре, но менә то, что алар яшәләр подписчикларын әйдәгез безнең белән дип инде китәбез дип сатып китик безнең белән дип. Ансы вообще дөрес түгел, потому что ул кешеләр безнең бит инде бар поклонниклар, безнең бар, һәрбер блогерның бар поклоннигы, и алар артыннан күп халык шулай аларга ышанып, бөтен әйберләрен ташлап, әйберләрен, квартираларын сатып, алар белән Дубайга китергә могутлар. Дубайда бит анда бик авыр выживать, анда бит бик каты кыйбат, кыйммәтме. И мин уйлыйм, что алар могут остаться вообще без жилья, без денег. Алар обратно приедут, монда инде бөтен әйбер сатылып беткән. Монда уже әйбер сатылып беткән, акчалары уже юк, ой бик авыр. Особенно менә кемнең балалары бар, кичкенә мин аларны вообще жәллим шундай. Менә шул. Но без ул безнең бит блогерларның бар чат общий WhatsApp'та. И бу шулай әкртен генә тотынган, ул теманы теге по-свойски инде шулай сөйләшергә. Инде ник сатасыз инде дип тегеләй булай дип. И алардан безгә шундый каты агрессия килде. Сезнең хәзер тамашачыларны, шул ук язылучыларны кызыксындырган тема ул йорт салу бугайындаймы? Ул кемнең идеясы, нинди этапта, ничек син аны күз алдына китерәсең? Минем идея Жена двигатель прогресса дип тәк әйтмиләр инде. Да, минем идея. Бик күп вопрослар уятты. Мин әйттем, что безнең домда лабирса була. Маратның үзенең спальнясы, и минем үземнең спальня, и Амирның үзенең спальнясы. Ул шау яткан тема булды инде. Айрым спальняларда йоклаулар. Бу бит миңа калса вообще зур бәхет, что син можешь үзең генә рәхәтләнеп, йокыңны туйдырып йокларга. Синең өчен бу ниндидер стереотиплар, ара салкынаю белән бәйле түгел? Мин аны элек шулай дип уйлыйдым, үзем кияүдә булмаганда. Мин шулай ишеткәли идем, менә, например, кемдер турында. Без бергә йокламыйбыз анда. Мин анда бала белән йоклыйм. Мин уйлыйдым, монда мәхәббәт юк дип уйлыйдым мин чынлап. Маратның шундый гадәте бар, будильникны куя да, будильник шалдырыр иртән. Марат бит инде тормый, естественно. Йоклый, анарысы тагын, таныш? И менә минем шуны хәтле уже, мен әйтәм, я сүндер, я син аны куйма, я син сразу тыр, менә шулай уже, менә шундыйга җиткәнем. Минем еще шундый ни бар, шундый свойство. Якым туймаса, мин көне буе шулай йөрим, менә шулай. И энергия юк, мин эшли алмыйм. И безнең тотынды шуннан отдельное одеяло. Потому что мин эшим уянам, Марат минем одеялны ала. Ул анарга үпкәләп тә ирде, ничек инде безнең ике одеял. Мен әйтәм, менә шулай, рәхәт. Анарысын бала тугачтан Амирны алып кайттык. Амира бит инде Амирның кроваткасы безнең минем янда иде. Ул инде уяна ашарга. Шулай Марат 2 көн безнең белән йоклады, в смысле минем белән, баламында. Анарысын ул күчте кабинетка, мин болай йоклый алмыйм диде. Мен әйтәм, ярар, мин баланы аның урынына куйдым да, без һаман да шулай йоклыйбыз. И мин Маратка әйттем, әйтәм, ала теләсә, Амира үссә,
сенің метем өзіңнің спальняң болар, менікі өзімнікі. Мен метелі психологқа оқыдым бір мәліні институтта. И анда біздің оқытушы айтты. Оказывается, меня кошан ирблян хатын раздельно яклылар, ул екен вообще полезно для семейных отношений, для семейной жизни. Меня шушында менің исім кетті. И бір-бірсін сағынып тұралар. Бір-бірсін сағынып бір-бірсінің ашуын кетірмейлер. И ул еще айтты, что хатын кызды не должна быть в доступе у мужчины, что там просто под рукой. Меня кошанды аларның меня отдельные помещения, отдельные спальнялары. Меня сохраняются для меня недостатки, что как-то мужчина к женщине вот все-таки, как сказать, какой-то вот трепет. Хатын кыз буларак эме? Интерес. Баласының әнисе түгел анда. Какой-то интерес сохраняется. Һәм менә бу мөнәсәбәтләрдә син гаилә мөнәсәбәтләрендә сез бит инде икегез дә шундый бала чага түгел, үсеп, өлгереп килдегез. Маратның да инде тәҗрибәсе бар, беренче никах белән баласы булып, сиңа да 32 яшь дисең, бер-берегезгә яраклашу этабы шактый катлаулы булган дип беләм. Һәм менә синең бәлки бу юлны үзе үткән кеше буларак тезисны гына, кагыйдә яки киңәш буларак, сезнең очракта нәрсә диләр, лайфхак буларак әйтергә теләгән сүзләрең бардыр синең. Лайфхак ул менә психологка барырга кирәк. Бергәләшеп. Безнең менә Марат ул теләмәде барырга психологка. Мен сколько уговаривала, әйдә психологка барабыз, әйдә психологка. Ул теләмәде. Ничек инде ирләрнең аларның шундый бер бар. Ник мин ул психологка ди сөйләргә тиеш ди бөтен әйберне. Ник ул белергә тиеш безнең турыда ди. Ул бик авыр булды менә аны уговорить итәргә психологка барырга. Менә шул психологка бардык та, и менә шулай нормально җайлана башлады. Ул мине аңлый башлады, шулай, нормально булды. А психологка бармаган булса? Бөтен аның уже выходы булмады. Мин уже Маратка әйттем. Мен либо психологка барабыз, бармасаң тырып булмый булай дидем мен аларга. Сез мөнәсәбәтләргә кергәндә син шундый ирекле, инде үзенә нәрсә кирәген белә торган, әле бер тапкырда никахта да гаилә белән дә яшәгән кеше түгел, Маратның инде ул вакытта кызы бар, гаиләсе бар, һәм ул гаилә шактый эстрадада танылган гаилә иде. Сине бу моментлар куркытмадымы? Юк, вообще куркытмады. Маратның Сафина белән мөнәсәбәтләрен син хуплап торасың, белүемчәме? Хуплап торасың, поддерживаешь? Мин поддерживаю, естественно. Без беләсезме ничек? Мин ул темага кысылмыйм да. Вообще, ул бит аларның отношения. Яни мин әйтә, больше кызым бала тапмады, яшың яш түгел ди. И мен әйтәм, Амирга бит кирәк ни, теге иптәш. Аның иптәше бар ди, Сафина бар ди, менә шулай ди. Алар аралашамы? Юк инде, Амир ул безнең белән дә әле толкын аралашмый, сөйләшә белми. Аның теге уровень гав-гав, коко. Мен әйтәм, балалар шул яшьтә уже шигырьләр сөйләр, минем бала ко-ко-ко, гав-гав. Аны карап сезнең балагыз җырлый. Ля-ля-ля, Монда геннәр башкача генә эшләгән. Син аларның аралашуын теләр идең? Бик тә. Апалар буларак. Даже кем беләндер дә сөйләшеп утырдык. Мен әйтәм, Алла теләсә, Амир үсә төшкәч, обязательно аларны теге бергә дус үстерергә кирәк дип. Кемдер миңа әйтте, мин хәтерләмим, кем белән сөйләшкән икән мин. Ул әйтте, наверное, Сафинага интересно булмас, ул бит уже зур кыз була, әмма бала, аларга, наверное, кызык булмас дип. Шулай иттереп мин уйга баттым әле, пока. Ал бит инде менә синдән генә тормаячак, шулай Сафинаның әнисеннән дә торачак, Диләдән. Сез Дилә белән аралашасызмы? Юк, берничек тә. Повода не было. Син Диләгә не подписана? Юк. Ул да сиңа? Никогда не была на нее подписана. Булай кызык өчен генә дашып караганың юк. Юк. Юк? Син үзең тагын әле әни буларак күрәсеңме? Менә, честно говоря, күрмәй идем. Мин балалар яратам, это все классно, хорошо. Менә минем беләсем нәрсә куркыта. Декрет, менә вот какое-то время син барыбер өйдә утырасың, теге, и ничек әйтергә? Свободы нет. Менә Европага әле менә ничә ел үткәч кенә чыктык, беренче тапкыр зур шундый сәяхәткә. Кичкенә бала белән ала йөреп булмый. Менә шунысы нитә инде куркыта. И уйламый идем мин беркайчан да ул темага. Точнее, уйлый идем мин ничек, что все, Амир бар, Аллага шөкер, больше мин не хочу. Дип уйлый идем. Бу юлсы менә
Менә кочансың әле. Минем бер подружка бар, аның 3 баласы. И ул миңа әйтте: "Ну ты чё, инде давай, тигеләй булай" дип бит инде ничектер. Шулай сөйләштек тә, и мин уйга баттым, уйлый башладым. Даже Маратка да әйттем. Әйтәм: "Марат, ты не хочешь еще одного ребенка?" Ул беләсезме кочаны? Самолетка утырдык Парижга барганда. И мин шунда Маратка сорау бирдем. Наконец-то увиделись Марат белән. Мин дә шуны әйтмәкче, уртак утырып сөйләшергә вакыт булган. Я вакыт табылды. Әйтәм: "Не хочешь?" Он такой: "Белмим", тигеләй булай ди. Аннарысын помню, безнең с пересадкой иде рейс. Амира ул самолетта безнең ничек Белградка качтык беренче. Төнге рейс, Белградка килдек. Анда пересадка 3-4 сәгать микән. И Амирның икесе килә, кайфы юк. И ул Маратка бармый, минем кулда гына. Үзе дә бармый, минем кулда гына менә. Ул бит 15-16 килограмм. И икенче самолетка уже утыргач, мәйтәм: "Маратка всё кирәкми." Отпустила. Җибәрде менә. Всё, я булды пока. Ул шундый момент гына булып алган. Не готов. Гөлия, син быел җәй бит әле үзеңне актриса буларак та сынап карадың. Безнең продакшнның клибында, Фирдус Тимаевның клибында. Ничек тиз ризалаштың? Чөнки мин сценарийны язганда уйлап утырдым, мөгаен ризалашмас дип. Миңа Марат язды сообщение телефонда, Фирдусның клибында, Фирдус сорый ди, син дә аның клибында төшәсең киләме дип. Мин сразу: "Конечно, килә." Әйтәм: "Кемнең төшәсе килмәсен клипта? Кайсы кыз кешенең теге?" Интересно бит инде. Килә. Ну, анарсын шалтыратты Фирдус. "Давай ди шундый клип төшерәбез, ди шундый идеяларын сөйләде." Анарсын җибәрде сценарийлар, вообще бөтенләй. Ул сезгә дә сөйләгәндер үзенең идеяларын, әйме, юкмы? Анарсын бөтенләй бүтән сценарий җибәрдеме? Бөтенләй бүтән. И именно менә эше сценарий, иң куркканын мәйтәм, мосын алмасалар ярар дип торган сценарийны алгансыз алганнар. Min bit seni ızak gözlerim, şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim. Min bit seni gittim küttemden, yoldaşım bularsan dedim durmuş kütkenede. Min bit seni izlep yaratam, isminle güngelimden kende yagratam. Һәм тагын бер кызыклы момент, нәкъ менә фамилиясе белән бәйле Маратның, без аның белән үзе белән дә сөйләшкәнлек ул хакта име. Син шулай ук Маратка кияүгә чыккачтан алыштырып аласың фамилияңны. Ләкин аннан соң инде кире кайтасың. Шул моментны сөйләп үз әле. Әйтәм бит, мин бит инде килеш кияүгә чыктым 32 яшьтә, анда бит инде миндә уже машина да бар, анда квартира, ну, теге документлар уже күп иде. Эшләрем дә бар, ИП да, ООО да бит инде теге документлар күп. Кайттым да мәйтәм Маратка: "Мәйтәм, монда, мәйтәм, шул хәтле күп документлар надо менять хәзер." И Марат әйтә телефоннан, ул Казанда, мин Нурлатта. И ди шул хәтле күп проблемалы булгач ди, аны можно было и не менять ди документ, фамилияны. Мәйтәм: "Чё, серьезно?" Ой, ну да ди. И мин икенче көннүк кире Йөгерә. Барам. Яраган икән. Потому что мин күнә дә алмадым. Ну, менә әйтче, ничек инде всю жизнь в Ляхметова и тут хоба Мухина. Теге күнеп тә авырый ничектер. И менә шулай обратно күчтем мин үземнең фамилияма Ляхметовага. И Марат аннары әйтте, ничектер ул үпкәләмәде, ничектер анарга. Не совсем приятно было инде ахрысы, что я обратно на свою фамилию вернулась. И ул миңа әйтте: Ул сиңа үзгәртмәс дип кенә уйлап әйткәндер. Мәйтәм: "Син бит үзең әйттең, что теге можно было не менять." Өтә сиңа шул сүз җитә калды инде дип шулай дип әйтте ул миңа. Мәйтәм: "Ярар." Оказывается, бит миңа подписчиклар аннары язды, мусульман динендә хатын-кыз иренең фамилиясын алырга тиеш тә түгел икән, ул дөрес түгел. Шамил, әншәп. Мусульманда не принято, неправильно. Мусульман, да, представляете, хатын-кыз үзенең фамилиясына калырга тиеш. Мин белмәйдем. Так что все правильно. Барысында дөрес эшләдең. Менә аның фамилиясын алырга бит шулай ук якыннарын күндергән син, әйме? Әни, сестренка. Ал инде. Мин еще до замужества всегда үземә әйтә идем, кияүгә чыгар алдыннан, всегда всю жизнь. Мин кияүгә чыксам,
иремнең фамилиясын алмыйм дип гел әйтә идем шулай. Бөтенесенә. Мен я замуж выйдем, мен үземнең фамилиямда калам дип шулай дип сөйли идем. А монда теге кияүгә чыгыр алдыннан ничектер мине уговорили. Мен әйтәм, ярар. И вот. Оказывается, бер кайтып төштең. Кешене тыңламаска, үзеңне тыңларга кирәк. Әйе, булган фикереңә яладың. Да, әйе. Син еш кына шулай үз фикерең белән барасың, әйме? Әйе. Буны хәтта синең теге уңышсызың дип тә әйтеп була. Ниндер стереотипларга, ниндер сүзләргә бик исең китеп тормыймы? Әйе, аны Бөтенләй исең китми диген. китми, шулай булырга тиеш тә ул. Шулай булырга тиеш. Вне шаблона, не должно быть шаблонов. Безнең просто теге ничек әйтергә, авылда әбиләр, әниләр, шулай өйрәнгән инде алар. Кеше нәрсә әйтер икән, шулай яшәргә. По шаблонам, что должно быть. Дөрес түгел бит инде ул. Опять же, шаблон юк, чөнки һәр кешенең үз бәхете булырга мөмкин, әйе. үз теләге. И Бүген опять сиңа же- әйбәт булган башка кешегә начар булырга Әйе. мөмкин. Да. Опять же, хочу сказать, психологияны укып, менә шулай шунарга киләс. Шуңа килде. Что надо делать все по-своему. Кеше өчен яшәргә түгел, үзең өчен Үзең яшәргә. өчен яшәргә кирәк. Менә бу алтын сүзләрне тамашачылар да үзләренә сеңдереп куйсыннар. Менә шушы син әйтеп үткән барлык моментларда үсеп, сиңа яңадан эшләргә стимул биреп торсыннар, барысы да яхшы булсын синең тормышыңда һәм кызу ритмыгызда вакыт табып килүеңә тагын бер кат рәхмәт сиңа әлеге интервью өчен. Һәм әйдәгез хушлашыйк. Бүген бездә кунакта Марат Мухин һәм Гөлия Вәлиәхмәтова булдылар. Ә мин исә сезнең белән нәкъ бер атнага саубуллашам. Үзегезне саклагыз, якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз. Бер атнадан ТМТВда күрешербез.